Башкортостан башлыгы Ради Хабиров 4 сәгать дәвамында журналистларның җәмәгатьчелектән һорауларына җавап бирде. Кабул ителгән 9000 якын һорау халыктың властька ышанысы тине Ради Хабиров. Һәм эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Кызыл таң гәзитенең баш мөхәррире Фаил Фәтхетдинов. Фаил Камилович, һәм Исәнмесез? Фаил Камилович, быелгы тура эфир иң удайлы тура эфир, тура бәйләнеш дип белдерергә мөмкиндер. 4 сәгатьтән ашу булды. Әлбәттә шулай булды. Ради Фаритовичның бүтән шундый туры линияларында да мин катнаштым. Шуннан да мысы иң узакка теге сузылганы 4 сәгатьтән артык булды бит инде. Бу нәрсә турында сөйли. Димәк, халыкның беренчедән ышанышы республика җитәкчелегенә. Әгәр дә ул ышанмаса, шул чаклы сораулар биреп, шул чаклы узакка сузылмас иде. Һәм үтәлме? Һәм үтәлмәсә дә. Менә үтәлү дигәндән инде әйтеп китәсем килә, үткән чыгышларында бит инде үткән туры линияда журналистлар өчен генә дә берничә вәгъдә бирде. Алар бит инде үтәлде. Мәсәлән, Шаһит Хөдайбердин премиясына ның күләмен арттырабыз дип әйтте. Ул артты шуннан да быел. Шуннан соң бит инде төрле журналистлар конкурсы үткәрү турында һәм аңа да акча бүлү турында ул да булды. Һәм инде матбугаттагыларга грантлар бирү мәсьәләсе каралган иде. Һәм алар барсы да менә үтәлделәр. Быел инде Кызыл таң гәзите Башкортстан башлыгы грантына ия дә булды. Менә шулай булгач, әгәр дә менә шу ышанычны бит инде ул ике яклы ышаныч булырга тиеш. Беренчедән, халык ышанырга тиеш республика җитәкчелегенә, республика җитәкчесе ышанырга тиеш халыкка. Менә шундый ике яклы ышаныч булганда гына дәүләт власте һәм инде халык алар менә бердәм булып шушындый зур эшләргә алыналар. Чөнки менә Ради Фаритович килгәч бит инде безнең республикада бик күп зур эшләр башкарылды. Ул спорт сарайлары дип әйтикме, ул күперләр дип әйтикме, ул юллар дип әйтикме, алар барсы да менә тормышка ашып килә. Халык бит моны күрә. Халык ул күрә һәм ул күргән сайын, эшләр эшләнгән сайын тагын да күбрәк эшләр турында сорый. Менә без сорауларның бер эчтәлек ягына килгәндә, халык бит ның сорауы күпчелеге үзе өчен түгел, үзенең авылын, үзен тирә-яктагы яшәгән җирен, ул бит шуларны төзекләндерү турында сөйли. Бу шәхси үзенә бирелгән сораулар түгел. Ысынапта башкаларның уңайлыктарын арттыру буенча, юлдарын төзекләндерү буенча. Әлбәттә, менә транспорт буенча күпме сораулар булды. Бит. Ул шәһәрдәге транспорт системасын камилләштерү турында сүз бара. Шулай ук анда сораулар бар иде. Район үзәкләре белән авыллар арасындагы, район үзәге белән Уфа арасындагы транспорт системасын бәйләнешен ныгыту турында. Ул бит менә шуларны искә алганда, димәк, безнең сораулардан күренүенчә, безнең республика халкы, безнең Башкортстанның тагын да шулай алга китүе турында кайгыртып биргән сораулар. Республиканың үсешенә бәйле сораулар булды, димәк. Күпчелек республиканың үсешенә бәйле сораулар булды. Менә шушы ышаныч булганда, мин уйлыйм, менә бит инде быел сайлаулар да булды. Халыкның Ради Фаритовичка ышанышы шушы сайлауларда күренде. Хәзер халык инде Ради Фаритовичтан да үзенә карата, республика халкына карата ышаныч, игътибар таләп итә. Шул чаклы 8000дән артык сорау ул бит килмәс иде инде. Менә монсы бер булса, икенче ягы. Менә бу туры бәйләнеш, менә без әйтәбез бит инде ватанпәрвәрлек дип. Ватанпәрвәрлек ул бүленә берничә төркемгә. Бар халык, шәхси ватанпәрвәрлек бар, халык ватанпәрвәрлеге бар, дәүләт ватанпәрвәрлеге бар. Менә ул монда дәүләт ватанпәрвәрлегенең бу якты чагылышы. Нәрсә ул дәүләт ватанпәрвәрлеге? Инде дәүләт үзе эфир булырга тиеш түгелме һуң? Менә монда юк, икенче ягы бар. Дәүләт ватанпәрвәрлеге ул, димәк, республика җитәкчелегенең башлангычларын, аларның эшләрен халыкның да хуплавы, ул фәндә атала дәүләт ватанпәрвәрлеге, русча государственный патриотизм. Бuna калай килеп сыга. Димәк, шуны күзәттек әлеге вакытта. Әлеге вакытта без шуны күзәттек. Шулык, димәк, халык ватанпәрвәрлеге ул да шушының эченә керә, халыкның ватанпәрвәрлеге ул үзенең иле өчен янып киеп тору. Менә сорауларның СВО буенча бурулары, ул бит инде безнең республиканың шушы махсус хәрби операциягә ярдәм итүе, безнең республика халкының
шушы ватанпәрвәр, халык ватанпәрвәр. Егетләребезнең катнашуы. Әлбәттә, егетләребезнең катнашуы һәм безнең халыкның шушы егетләргә ярдәм итеп торуы. Менә бу инде безнең халыкның да ватанпәрвәрлеген ачып бирә дигән сүз. Һеҙҙең патриотизм, һеҙҙең илһөйәрлек шулай уҡ ошо йүнәлешкә бәйле булды. Туризм. Әлбәттә. Ни өсөн тап шул йүнәлештә булды? Әлбәттә, минем сорау булды инде ул яшьләр туризмы турында. Ради Фаридович миңа бик тулы җавап бирде. Чөнки ул менә үзенең яшь чагыннан ук бит инде әйтте, менә без яшь чакта Белоруссияларга барып, анда укучыларны, балаларны алып баралар иде. Бу бит зур эш булган. Чөнки бездә менә соңгы вакытта безнең ил җитәкчелеге Владимир Владимирович Путин да һәм безнең Ради Фаридович та моңа бик нык ассызыклый шәхси ватанпәрвәрлек турында да. Чөнки моңа кадәр беркемгә дә сер түгел, без яшьләрне космополит итеп тәрбияләдек. Димәк, менә шушы иң беренче чиратта нинди генә тәрбия булсын, ул үзенең ватанына карата булырга тиеш мөхәббәт, ватанпәрвәрлек. Менә әгәр дә без теге ичке туризмны алга җибәрмәсәк, безнең бит шул чаклы җир, Башкортстан җире үзе нинди бай. Менә шушында шул ук Шүлгән таш, шул ук Турахан бит. Менә шушларда безнең яшьләрне шушында алып барып, үзебезнең илгә, үзебезнең халыкта да шундый ил өчен, республика өчен янып торган кешеләр турында без сөйләмәсәк, без менә шушы безнең яшьләрдә дә ватанпәрвәрлекне тәрбияләп булмый. Димәк, шушы ичке туризм ул безнең яшьләрдә менә шушы ватанпәрвәрлекне ул уятырга, сакларга һәм үстерергә дә ярдәм итәчәк. Икътисадты үстерүсе генә түгел, димәк, туризм. Әлбәттә, туризм икътисадны үстерүче генә түгел. Әлбәттә, икътисадны үстерү шулай ук кирәк. Ләкин бит икътисадның да нигезендә ятырга тиеш шул ватанпәрвәрлек. Ни өчен әйтәм мин? Менә бездә бит югары уку йортларында укыйлар да, бит мәктәпләрдә укыйлар, югары уку йортларында укыйлар да, каядыр чыгып китәләр. Шушы республикада белем аласың, югары белем аласың, һөнәргә ия буласың, һәм алар чыгып китү. Әгәр дә бит менә без шушларны яшь чактан ук аларга сеңдереп барабыз икән, димәк алар республиканың, шушы яшьләр республиканың чәчәк атуына да тәргеш бирәчәкләр. Димәк, һез үзегезнең һорауыгызга тулы җавап ала алдыгыз, Башкортстан. Әлбәттә, тулы җавап булды. Моңа инде ул Ради Фаридович тулы җавап бирде. Дыйм алганда, Фаил Камилович, бына быелгы һәр берһендә катнашканым булды. Тинегез һөйләшүдән, журналистлар белән һөйләшүдә нимә күзәттегез? Ниндирәк һораулар өстенлек итте? Әллә елда бер һораулар кабатланамы? Башка тагы нимә үзенчәлек? Юк, менә быелгы сорауларда менә без бит инде үзебезнең сүз башында әйткән идек. Сораулар күп икән. Димәк, шушы ук халык бит инде шәһәр халкымы, авыл халкымы үзенең авылының үсешен күзендә тота. Икенче урында, әгәр дә ялгышмасам, ул юл транспорт өлкәсенә караганнар. Димәк, безнең республикада шулай ук безнең халык бит инде игътибар иткән, безнең комфортабель автобусларда, димәк, әйбәт трамвай һәм троллейбусларда шәһәр эшләрендә йөрүне күз уңында тоткан. Өченче урында сәламәтлек саклау булды булса кирәк. Анда 400-дән артык ФАП. Буларның барыһы да кешенең яшәү кимәлен кайгыртуга бәйле һораулар. Менә шушы әйбер мин уйлыйм, ул әлбәттә ул дөрес тә, һәм ул безнең халыкны борчыган сораулардыр. Гомумән, Ради Хәбировтың һәр бер сыгышында игътибар үзәгендә кеше булырга тиеш дигән һүзе бар. Әлбәттә. Һәм әгәр дә бу һораулар барыһы да кешенең яшәү кимәлен күтәрүгә бәйле икән, димәк, төп максат кеше игътибар үзәгендә дигән максат үтәлә килә. Әлбәттә, үтәлә килә. Һәм шушы кешене игътибар үзәгенә алырга кирәклекне, монда бит менә безнең җәмгыять ничек ул? Җәмгыять була иң ни бит инде бар җәмгыятьтә элита, бар халык һәм җитәкче. Элита ул кемнәр? Элита ул министрлыклар, безнең чиновниклар. Халык менә шул. Ул бит Ради Фаридович менә шушы элитаны да халыкның мәнфәгатьләрен кайгырту өчен ул бит юнәлтергә бит сорады. Чөнки ниндидер сорау була калса, ул бит чиновникларга, министрларга сразу шул ук вакытта бәйләнешкә чыкты, район җитәкчеләренә шулай ук бәйләнешкә чыкты һәм шушы эшне эшләүне контрольгә алырга кушты. Димәк, менә безнең җәмгыятьнең, безнең республиканың ул алга китүе, димәк, республика җитәкчесе һәм безнең республиканың элитасы һәм халык менә шушы 3 катлам ул бердәм булып яшәү, шуны берләштерү
юнәлешендә менә бу әлеге туры линия ул мен уйлыйм бик әһәмиятле булды. Һәм Ради Фаридович ул дөрес шушы юлга бөтен шушы катламны да шушы халык өчен, республика өчен юнәлтүгә мен уйлыйм игътибарын бирде һәм шуңа этәрде дә. Ягъни җәмгыятебезнең сәламәт булуын күз уңында тоткан бул тура бәйләнеш булды. Әлбәттә, әлбәттә. Республика башлыгы кайбер мәсьәләләр буенча үземнең эшемне өстегә баһалайм дип тә әйтте бит әле. Әгәр дә проблемаларның барысы да хәл ителеп бетсә, җәмгыять алга китми ул. Җәмгыять алга китсен өчен, чөнки һәр көн үзенә күрә проблемалар тудыра. Менә шушы проблемаларны вакытында эшләп бару, миңа калса, шушы җәмгыятьнең алга китүенә этәргеч бирәчәк. Чөнки менә без бит инде беләбез, безнең төрки халыкларның, башкорт, татар әдәбиятының нигез ташлары булган безнең әсәрләрдә ил җитәкчесе һәр вакытта да ул халык арасында булган. Ради Фаридовичның халык арасында булуы, ул инде без аны көн сайын күреп торабыз. Ул әле бер районда, әле икенче районда, менә монсы бер мәсьәлә, чөнки ул районга барганда аңа бары тик яхшы якны гына күрсәтергә мөмкиннәр. Туры бәйләнеш вакытында монда бит инде урындагы безнең җитәкчеләр нинди сорау, нинди районнан киткәнен алар күрмиләр, чөнки барысы да турыга интернет аша килә бит. Менә шушы туры бәйләнеш җәмгыятьтәге безнең шишелеп бетмәгән мәсьәләләрнең кайсы өлкәдә күбрәк икәнлеген ул инде ачып бирә. Һәм үзе лә хәйләп алды бит. Ул үзе дә сайлап алды. Үзе чөнки туктата да бит инде булган сорауларны. Ул аңа җавап бирә. Әгәр дә инде аңлашылып бетмәсә, ул инде аны тикшерергә министрларга һәм район җитәкчеләренә куша. Бу әлбәттә бу әйбәт алым. Менә шушы ул дөрес алым. Һәм ул киләчәктә дә мин уйлыйм, Ради Фаридович аны дәвам итәр. Хаталарда тануга килгәндә нимә әйтерһегез? Хаталарны, кем эшләми, шул гына хаталамый. Кеше хатасыз берничек тә була алмый. Хаталарны тану, ул инде җитәкченең зур бер шундый сыйфаты, яхшы сыйфаты, ихтияр кеше. Гомумән җитәкченең генә түгел, һәркемнең шулай. Һәркемнең шулай. Андый дәрәҗәдәге җитәкченең хатаны тануы, чөнки бөтен әйберендә күреп булмый, барбыр. Күреп бетереп булмый. Менә ул шушы безнең Ради Фаридовичның бу уңай якларыннан бер сыйфаты дип әйтергә кирәк. Әңгәмәгез өчен сезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Кызыл таң гәзитенең баш мөхәррире Фаил Фәтхетдинов менән тура бәйләнеш һөҗүмчеләре турында һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.